Хәерле көннәр. Чынлап та Пасурта мәктәбендә менә инде чираттагы ремонт эшләре башкарылды. Капиталь ремонт башлангыч мәктәпнең беренче катында. Монда инде безнең ашханә, аннан соң технология бүлмәләре, ватанны саклау бүлмәсе, тир, сугышчандан музее, менә шушы бүлмәләрдә барсында да ремонт эшләре башкарылды. Моннан кала әле быелгы елны бик күп суммада мәктәпкә инде яңа җиһазлар кайтарылды. Менә башлангыч мәктәбендә узган елны ремонт булгач, ике катта анда без булган мебель белән укып торган идек инде. Бүгенге көндә бик матур җиһазландылар. Шулай ук инде биология кабинетына микроскоплар, заманча микроскоплар, спорт залларына бик күп инвентарь, һәм шулай ук менә яңа робототехника бүлмәсе булдырдык. Анда инде заманча ноутбуклар, шулай ук җиһазлар кайтарылды. Мин инде бик олы рәхмәтемне үзебезнең район башлыгы Айрат Җиһаншинга, шушы ремонт эшләрендә катнашкан барлык кешеләргә дә җиткерәсем килә, барлык коллектив исеменнән һәм инде укучылар, әти-әниләр исеменнән безнең балаларыбызга бөтен шартлар да булдырылды.